Selam dostlar. Sizilmigine ötüp gitti mine jeylerdi. Bugün biz istrada yıldızları bilen uzgan 3 ayga neçeler yasap, yangi sezonga bulgan äzirlikni tekşiribiz. Hem elbette indi kitparatdagi özgerişler bilen tanışırбыз. Sözübizden nägene şol özgerişlerden başlayık da indi. Kitparatның 15-nji ornuna birden-bir jiri bilen Veronika Kuznetsova kelip kirdi. Bu jey Veronika üçün көңелле majaradan başlangan. Türkümdäşi Jerşe Gülnaz Battalova bilen alar jeygi sessiya wagtynda Türkiýege yol öterge kitip barganlar. Başkalar imtihan tapşırgan wagtda kızlar rahatlanıp dengiz suwunda kuyungan quyoşda kızıngan. Şulay da Kozanга кайткач tez arada sessiyani yabarga туры келе аларган. Элегер кызлар мындарасына атмай барлык имтиханнарында 5-ке тапшыра. Тик иң зур яңалык ул да түгел. Бу җәйдә Вероника үзенең мәхәббәтен очраткан. Шибәр кызга гашык булганнар өчен бу бәлки күңел хәбәр түгелдер. Тик минем сөйнешле яңалыгым да бар. Бик тиздән җырчының беренче альбомы дөнья күрәчәк. Korkam yo'g'altirgan tilamim. Sen gana mening birdan-birim jonim birigina. Birdan-birim jonim sen gana. Ko'pir soldim mahabbat ilana. Mahhabbating shu ko'ngildan sezila. Sening uchun yashaysim kela. Birdan-birim jonim sen gana. Ko'pir soldim mahabbat ilana. Mahhabbating shu ko'ngildan sezila. Sening uchun yashaysim kela. Bir qarashdan g'oshiq bo'la kishim, bir so'zdan suyuq qopina. Ammo lekin ko'plar so'qi bilmay, sof hislarni g'amir bo'yina. Birdan-birim jonim sen guna. Ko'pir soldim mahabbat ilana. Mahhabbating shu ko'ngildan sezila. Sening uchun yashaysim kela. Birdan-birim jonim sen guna. Ko'pir soldim mahabbat ilana. Mahhabbating shu ko'ngildan sezila. Sening uchun yashaysim kela. Birdan-birim jonim sen guna. Ko'pir soldim mahabbat ilana. Mahhabbating shu ko'ngildan sezila. Sening uchun yashaysim kela. Birdan-birim jonim sen guna. Ko'pir soldim mahabbat ilana. Mahhabbating shu ko'ngildan sezila. Sening uchun yashaysim kela. Kitparatda qabattan Gülnaz Siraeva. Jырчы өчен быелгы җәй май аеннан ук башланып киткән. Гарәп әмирлекләреннән ял итеп кайтканнан соң Гөлназ Чалдагы фатирында ремонт ясату эшләрен башлап җибәргән. Инде яңа сезонда Гөлназ Чаллы халкы өчен концертлар куярга җыена. Nige şulay üzeyken üzekne yoğaldılar. Hiç kine kabul etalmay yüreğim yuvadılar. Benim üçün tuğansın bit en kaderlim dünyada. Bigreklerde kıyın miken sina.
яши алмауым. Тынычландык дейдик микән, сөюне озаттыкта. Синнән күбрәк мин бәхетле булганмын ул вакытта. Минем өчен тугансың бит, иң кадерлем дөньяда. Бигрәкләр дә кыен миңа, кыен микән сиңа да. Югалткач кына аңладым, синсез ата таңнарым. Югалткач кына аңладым, синсез яши алмауым. Башка белән бу кадерле кит алмам күк кабынып. Яшәрмен шул бергә чакны, һаман сагынып. Минем өчен тугансың бит, иң кадерлем дөньяда. Бигрәкләр дә кыен миңа, кыен микән сиңа да. Югалткач кына аңладым, синсез ата таңнарым. Югалткач кына аңладым, синсез яши алмауым. Минем өчен булгансың бит, иң кадерлем дөньяда. Бигрәкләр дә кыен миңа, кыен микән сиңа да. Югалткач кына аңладым, синсез ата таңнарым. Югалткач кына аңладым, синсез яши алмауым. Югалткач кына аңладым, синсез яши алмауым. Синсез яши алмауым. Берничә ел ураза тотырга әзерләнгән Алина Сафиуллина ниһаять үзенең ниятен тормышка ашырган. Беренче көннәре авыр бирелсә дә, сусыз ризыксыз торырга тиз ияләндем ди җырчы. Сәяхәтләргә килгәндә бу җәйдә Алина Болгар һәм Алабуга якларында булып кайткан. Үзебезнең Татарстан якларында да сокланып туймаслык күп урыннар булуына тагын бер кат инандым ди ул. 13нче урында Алина Сафиуллина. Гомерлеккә алган ярамда син, йөрәгемдә калган ярымда. Әрнүләре бетми, йөрәгемнең син калдырган яра җанымда. Әрнүләре бетми, йөрәгемнең син калдырган яра җанымда. Яраларга дәва табып була, җан ярасын кемнәрдә валла. Ялгызлыкның салкын кочагында, синнән башка кемсең аралар. Ялгызлыкның салкын кочагында, синнән башка кемсең аралар.
Hoş gelir bir yılganın iki yarımda Ömürlükке algan eşir yaramda seni menge untulmaslık yarımda Ömürlükke algan eşir yaramda sen menge untulmaslık yarımda Menge untulmaslık yarımda Menge untulmaslık yarımda Эльвира Хамматова быйыл әтисе 45 ел элек хезмәт иткән Украина якларына сәфәр кылган. Бик зур ныгытманың бер ташына әтисе армиядә хезмәт иткән чакта үз исемен язып куйган булган. Ә инде бу җәйдә алар шул ташны табып, әлеге таш янында бергәләшеп фотога төшкәннәр. Яңа сезонны исә Эльвира яңа күлмәкләр белән каршыларга җыена. Аларның берсен сез дуслар бик тиздән 20 сентябрьдә Казанда булачак татарча солянка концертында күрә алачаксыз. Бәхетле булыр өчен генә туадыр кеше җиргә Тик бәхеткә илтәр юллар бирелми бит җиңел генә Тәгәрәсен гомер йомгагы Тигез булсын тормыш юллары Бу җиһанга туган һәр кешегә Ходай бәхет бирсен ни бар Тәгәрәсен гомер йомгага Тигез булсын тормыш юллары Буталмасын кеше язмышлары Ходай бәхет бирсен ни бар Дулкынга каршы йөзәргә Өйрәнәсең түзәргә Тормыш биргән сынаулардан Көчле булып яшәргә Тәгәрәсен гомер йомгагы Тигез булсын тормыш юллары Бу җиһанга туган һәр кешегә Ходай бәхет бирсен ни бар Тәгәрәсен гомер йомгага Тигез булсын тормыш юллары Буталмасын кеше язмышлары Ходай бәхет бирсен ни бар Музыкаль койма хит-парадының 11-нче урынында Аиша. Җырчының сүзләренә караганда, аңа юл турында уйларга иртәрәк әле. Укуын тәмамлыйсы бар. Бу көздә соңгы сессиямны япсам, ниһаять рәхәтләнеп ял итәчәкмен ди ул. Балдан да татлырак сүзләреңне мин тыңламыйм Аңла зинһар өчен мин сине ярата алмыйм Ачуланып миңа карама Йөрәге юк диеп уйлама Офыкларга оча бит күңел Мин ярата
Ленар Сәйфиев хит-парадтан китәргә ашыкмый. Аңа гашык булган кызларның күплеген исәпкә алганда, ул гомумән музыкаль каймакның иң даими катнашучыларының берсенә әверелергә мөмкин. Әйе, кызлар Ленарны үлеп ярата. Тик җырчы һаман да ялгыз. Инде менә ничә атна рәттән көтәм дип җырлаучы егет кемне көтә икән соң? Сиңа бик якын, син миңа бик якын. Торабыз янәшә ярату ярында. Иркәләп назларымын, җыр итеп язарымын. Вәгъдә бирсәң әгәр бергә калырга. Көннәр җитсен сине язар өчен, төннәр җитсен сине назлар өчен. Яратырмын гомер буе табылгына. Көтәм сине көтәм, йокыга талганда. Көтәм сине көтәм, уянып барганда. Көтәм сине көтәм, сулышым алганда. Офыкларда томан таралганда. Көтәм сине көтәм, йокыга талганда. Көтәм сине көтәм, уянып барганда. Көтәм сине көтәм, һәр сулыш алганда. Офыкларда томан таралганда. Көтәм сине көтәм, йокыга талганда. Көтәм сине көтәм, уянып барганда. Көтәм сине көтәм, сулышым алганда. Офыкларда томан таралганда. Айрат Сафин хит-парад буенча югары үрмәлүен дәвам итә. Айрат өчен бу җайның иң мөһим вакыйгасы әлбәттә инде аның беренче клибының дөнья күрүе. Тагын бер мөһим вакыйга җырчының яңа альбомы чыга. Аның презентациясе Мәскәүнең иң кәттә клубларының берсендә Метропольдә үтә. Айрат Сафинның продюсеры безгә яхшы таныш булган диджей Радикның сүзләренә караганда, бу җәйдә Айрат үзенә тагын бер бик шәп бүләк ясаган. Спорткар сатып алган. Машинада җилдерү егетнең иң яраткан шөгыльләренең берсе икән. 9нчы урында Айрат Сафин. Яшә җирдә нурым калсын, ул нур тыныкланмасын. Нурсыз үткән гомер өчен үкенерлек булмасын. Яшә җирдә эз калдырып, эзләрең суынмасын. Булган гомерләрең өчен үкенерлек булмасын. Яшә җирдә эз калдырып, эзләрең суынмасын. Булган гомерләрең өчен үкенерлек булмасын. Яшә җирдә исемең калсын, исмең үлемсез булсын. Синең калган буыннарга янучы маяк булсын. Яшә җирдә эз калдырып, эзләрең суынмасын. Булган гомерләрең өчен үкенерлек булмасын. Яшә җирдә эз калдырып, эзләрең суынмасын.
егетләре эшендә быелгы җәй кызыклы вакыйгаларга бай булган. Мәсәлән, Нияз җәй уртасында туганнары белән балыкка барган. Тик аларның берсе дә бер генә балыкны тота алмаган. Нәтиҗәдә балыкны алар башка балыкчылардан сатып алырга мәҗбүр булганнар. Инде рәхәтләнеп ука ашыйбыз дигәндә, кинәт давыл чыга һәм аларның палаткаларын кубарып ата. Айрат өчен исә быелгы җәй бакча сатып алу белән истә калачак. Бакча Казан тирәсендә генә урман кырыенда урнашкан. Менә шундый яңалыклар. Инде егетләрнең үзләренә сүз бирик. Безне карлар туктатмады, әгәр кызлар шакырса. Алны-ялны белми идек, өйгә җәяү кайта идек. Юлга акча калмаса, юлга акча калмаса, Ярсу иде йөрәкләр, якты иде теләкләр. Әле кичәгенә кебек, бер шусыз студент егет, яшәгән без уйнап көлеп, бу дөньяның тәмен белеп. Әле кичәгенә кебек, бер шусыз студент егет, яшәгән без уйнап көлеп, бу дөньяның тәмен белеп. Әниләргә бүген көтмә, дустым да кунам дидек. Өйгә арып кайта идек, күздә йомый әйтә идек. Имеш дәрес өйрәндек, имеш дәрес өйрәндек. Ярсу иде йөрәкләр, Якты иде теләкләр. Әле кичәгенә кебек, бер шусыз студент егет, яшәгән без уйнап көлеп, бу дөньяның тәмен белеп. Әле кичәгенә кебек, бер шусыз студент егет, яшәгән без уйнап көлеп, бу дөньяның тәмен белеп. Хит-парадның 7нче урынында Илмира Сөләйманова. Быелгы җәй Илмира өчен заяга узмаган. Җырчының икенче альбомы дөнья күрде. Сөләйманов гаиләсе белән Башкортстанда ял итеп кайтырга да өлгергән. Ә инде яңа сезонда ул Татарстанның район үзәкләрендә үзенең сольный концертларын куярга җыена. Ятлар белән чуалуын түгел инде яңалык, миндә калмады хисләр, дөрләп янарлык. Ятлар белән чуалуын түгел инде яңалык, миндә калмады хисләр, дөрләп янарлык. Сөям димә кирәк түгел, төсе уңган сөюең. Нигә кирәк газапларны, бәхет бит ул диюең. Сөям димә кирәк түгел, төсе уңган сөюең. Нигә кирәк газапларны, бәхет бит ул диген олы хисләр нигәдер тыныкланды, диңгезләрдәй шаулап торган сөю дөньям тын калды. Сиңа диген олы хисләр нигәдер тыныкланды, диңгезләрдәй шаулап торган сөю дөньям тын калды. Сөям димә кирәк түгел, төсе уңган сөюең. Нигә кирәк газапларны, бәхет бит ул диюең. Сөям димә кирәк түгел, төсе уңган сөюең. Нигә кирәк газапларны, бәхет бит ул диюең.
Әлфина Асхамова һәм Илдар Әхмәтов дуэты бу атнада 6-нчы урында. Илдар җәй буе сәхнәдән ял итеп торган. Мин яңа сезонга чын мәгънәсендә әзер хәзер дигез. Әлфина Асхамова исә бу елгы җәен тулысы белән ремонт эшләренә багышлаган. Фатирындагы төзекләндерү эшләре әле һаман да дәвам итә икән. Шуңа да карамастан җырчы җырлар яздыруын дәвам итә. Әле шуларның берсенә бик тиздән клип төшерергә дә уйлый икән. Кеше гомерен җырга тиңлимен, аның була озын кыскасы. Бер кем шуңа бәя бирәлми бит, юктыр аның үлчәм кысасы. Бер кем шуңа бәя бирәлми бит, юктыр аның үлчәм кысасы. Әй гомерләр чәчәк гомерләр, bir gene işlenesi izge işlerge, vakit gitmeden bilgene. Ey ömürler şaşak ömürler, bitmirinde iken bir gene işlenesi izge işlerge, vakit gitmeden bilgene. Şaşak ömürler, bitmirinde iken bir gene işlenesi izge işlerge, vakit gitmeden bir gene. Ey ömürler şaşak ömürler, bitmirinde iken bir gene işlenesi izge işlerge, vakit gitmeden bilgene. Хит парадның бишлеген Альбина Панаева ачып җибәрә. Җәй буе концертларын куеп йөргән Альбина кыз көнендә гастрольләрен дәвам итәргә җыена. Шул ук вакытта җырчының вокал буенча педагог булуын да онытмый. Димәк, 1 сентябрь көнне ул барлык укучылар һәм укытучылар белән бергә мәктәпкә барачак. Белем көне белән син, Альбина. Синең белән генә шуны иркенедер, я синең белән иркен сулый мин. Янәшәнедән генә атлап барыр өчен туры юллар гына сайлый мин. Синең мәхәббәтең миңа башка төрле синең хисләрдә. Син булмасаң янда шуны дуймың су миңа. Син булмасаң белмим нишләргә. Синең мәхәббәтең миңа башка төрле синең хисләрдә. Син булмасаң янда шуны дуймың су миңа. Син булмасаң белмим нишләргә. Нинди бәхет синең яннарыңда булу, сизелми дә вакыт узганы. Күренми дә синең белән күзләр җитеп, җилләр белән яфрак тузганы. Синең мәхәббәтең миңа башка төрле синең хисләрдә. Син булмасаң янда шуны дуймың су миңа. Син булмасаң белмим нишләргә. Илдар Хакимов гаиләсендә зур шатлык. Тормыш иптәше Гүзәл Уразова кыз бала тапкан. Сабыйга Камилә дип исем кушканнар. Илдар белән Гүзәлне чын күңелдән котлыйбыз. Бәхетле бала булсын. Әти-әнисенә бары тик сөенеч кенә китерсен. Үткәнемә кайтам синең яныңа, моңсу күзләреңә табынырга.
кетмейм сағынырға. Сағынам да сені ізлеп, қайтып кетем қабат өткенлерге. Бүгінімде сені табар үшін өткен кері қайтмай дейселер де. Ең яратқан ел фасылым жәй деп сөз башлады Ләйсән Гимаева. Жәйне тулысы белән балаларга багышларга тырышабыз ди ул. Җиләккә дә Ләйсән быел 2 кызы белән йөргән икән. Яңа сезонда исә Ләйсән Гимаева безне үзенең сольный концертлары белән сөендерәчәк. Шуның айдан яңа җырлар яздыру белән мәшгуль икән. Бу дөньяда инде синең кебек беркемне дә ярата алмам бүтән. Сүтә гомер йомгагымны бергә йөргән сукмаклардан үтән. Аерылды юллар кем гаепле, әллә инде язмыш үземе. Мәхәббәткә кырау булып төшкән, әллә инде ятлар сүземе. Эзләп йөрим таныш болыннардан, бергә яккан учак урыннарын. Йөрәгемдә дерли учак булып, син кабызган сөю сөйгән ярым. Аерылды юллар кем гаепле, әллә инде язмыш үземе. Мәхәббәткә кырау булып төшкән, әллә инде ятлар сүземе. Хит парадыбызның тагын бер җырчысы Мөнир Рахмаев әле шушы көннәрдә генә Төркиядән кайтып керде. Егетнең Төркиягә беренче баруы икән. Бер атна эчендә яңа сезонга көч топладым ди ул. Мөнир Рахмаев бу атнада 2нче урында. Син генә хыялым күгәндә, син генә берегенем бирмим һичкемгә. Шит ятлар, аралар, ышанма сүзләргә, мин бит сөям сине генә. Ал, нәфис күңелеңә сал, минем тик сиңа дигән ихлас хисләрем. Кал, сөю диңгезендә кал, көтә безне офыкта бәхет көннәре. Ал, нәфис күңелеңә сал, минем тик сиңа дигән ихлас хисләрем. Кал, сөю диңгезендә кал, көтә безне офыкта бәхет көннәре. Hey! Kızlar biyimiz birgele biyimiz usulan. Hey! Hop! Woo! Hop! Hey! Woo! Hey! Kızlar biyimiz. Hey! Al, nefis күңелеңә сал, минем тик сиңа дигән ихлас хисләрем. Кал, сөю диңгезендә кал, көтә безне офыкта бәхет көннәре. Ал, нефис күңелеңә сал, минем тик сиңа дигән ихлас хисләрем. Кал, сөю диңгезендә кал, көтә безне офыкта бәхет көннәре. Кал, сөю диңгезендә кал, көтә безне офыкта бәхет көннәре. Һәм ниһаять узган атнадан соң 2 позицияга югары менгән Алина Баширова һәм аның инде хитка әверелгән Үпкәлә миңа җыры бу атнада 1нче урында. Инде сүзне озакка сузмый, хит парад лидерының үзенә бирик. Яратмыйм китәм дигән бу ялгызымны калдырып, битләремнән бер
үбіт ал битләремнән бер үбіт ал соңгысы дигәне булам. Үпкәләмең ал үпкәлә, дәшмичә дә йөргәлә. Сагындырып, ялындырып, үзәгемне өзгәлә, үзәгемне өзгәлә. Үпкәләмең ал үпкәлә, дәшмичә дә йөргәлә. Сагындырып, ялындырып, үзәгемне өзгәлә, үзәгемне өзгәлә. Күрәсем дә килми дип әйт, еласам да ялындыр. Телефоның юри алма, телефоның юри алма, сагындыр син сагындыр. Үпкәләмең ал үпкәлә, дәшмичә дә йөргәлә. Сагындырып, ялындырып, үзәгемне өзгәлә, үзәгемне өзгәлә. Үпкәләмең ал үпкәлә, дәшмичә дә йөргәлә. Сагындырып, ялындырып, үзәгемне өзгәлә, үзәгемне өзгәлә. Сагындырып, ялындырып, үзәгемне өзгәлә, үзәгемне өзгәлә. Җәй белән саубулашып 2012 ел көзен сәламлик. Көз җитте, әдимәк безне яңа сезон, яңа җырлар, яңа клиплар көтә. Һәммәгезгә дә күңел күтәренкелеге теләп, мин Айсыл Лерон сезнең белән саубулашам. Киләсе очрашуларга кадәр.